Xayrlı kun, hürmetli cemaat. Uylap kelgen bir fikir. Esке düştü. Tigi Яңа ел узгач, Рождество дейпме, Рождество аларда православный халыкта Рождество. Мен аны шуның алдынан яңа елдан соң шул ук тотындым. Монда бер Орловка дигән, Орловка бистәсе бар. Урысча поселок инде. Шунда мен инде урыс әбиләренә барып, мен әйтәм, христиан әбиләре белән сөйләшәм. Ипи ташлаганнарында. Шул Рождество, ягъни Рождество хакында материал язам дип. Шунда мен ул Орловка кирип киләм, анда татар ир кеше тора. Инде яңа ел тик ничек инде беренче көне булдымы, январь, әйтәм. Күзе елаган, күзләре кызыл абзыйның. Мен инде анардан сырым дигәнем, әйтәм, кайда монда марҗа әбиләр тора. Кирип алардан интервью алып, шуларның бәйрәменә алдан материал язырга. Ул инде булай күрсәтте кайсы урамнарны. Шунысын мен әйтәм, нәрсә булды? Ул әйтә, кызымны ди үтерделәр ди. Мен әйтәм, нәрсә булды? Мен аңладым инде яңа елда. Инде аны күп уйлап торсаң, мәсәлән, ул нитә инде. Һәр кайсы аңлый инде. Мәсәлән, яңа елга чакырганнар инде бер җиргә. Эшерткәннәрме, юкмы? Бәлки бераз эшкәндер. Егетләр дә бераз эшкәндер. Инде бер нәрсә теләгәннәрдер. Ул каршы булган инде. Я каршы булса да, аны карамастан бәлки көчләгәннәрдер. Көчләгәч инде аны, мәсәлән, ул әйткәндер, менә мин сезне утыртам дип. Аны бәлки шулай, кайсы вакытта шулай итәләр, аны менә үтерәләр. Шул бәлки шулай да булгандыр, кем белә. Сорап тормадым инде, кайсы вакытта кешенең кайгылысын уртаклашта китә, артык сөйләп ул теге йөрәген тырнатып ул. Үзе сөйләсе килмәсә, әйтми инде ул, каян белә аны. Тик яңа гына шул теге капкаларын ябып ятадыр, мискин елап. Шуны әйтәсе килә. Ул теге мен шул аракы кисер инде 5 чыгарыш ясадыммы, гел искә төшә дә тора һәр кайсы теге ниләр, вакыйгалар. Әйтәсе килә, мин вакытында киномеханика укыган чакта Энгель шәһәрендә шул яңа ел дип кагылсак, шул нигә бәйрәмгә искечә яңа елны уздырга уйлаганнар егетләр. Ул вакытта тулай торакка күчтеләр алар күбесе. Шунда искечә яңа ел дип 13 шиша шәраб алганнар алар кибеттән. Берсен ичеп кенә өлгергәннәрме? Алар 6 егет бүлмәдә тотканнан директор безгә каты шунда. Каты булды ул. Бигрәк анда дисциплина. Шуңа күрә иртә белән линейка саңа калсаң, сине башына ашыйлар янда. Училище булда карамастан. Шул директор урыс еме, шуннан марҗа бер украинка булды, Терещенко дигән. Бу урыс директор аларны линейка чыгарттырды да, һәр кайсына линейка алдыннан һәр кайсына кулына 2 шишадан тоттырды 6 кешегә. Bütün линейка карап торды, алар теге раковинага, шул коридордагы раковинага шәрәпләрне түктеләр, шишаларын түктеләр. Берсендә өлгергәннәр ашап, ичеп, теге тәрәзәдән итеп. Менә ничек каты булды. Ул, мәсәлән, мин университетта укыдым, анда тулай торакта эшләр дә алай булмыйдыр. Бездә училище булса да, ничектер каты шунда буладыр. Таләпләр көчле янда. Таләп итәләр, белем яхшы булсын дип. Шуңа карамастан, менә Төркемдә беренче кызыл ни алды, диплом, аттестат, диплом нәрсә, корочка инде бер урыс малае татарга өйләнгән, икенче урында мин булдым инде 6-5-ле, 3-4 һәм 1-3. Ягъни совправодан мин аны ул миңа ачуланды да бер куйды. Шуңа шулай 3 иткән. Вот. Инде шун әйтәсе килә, аларны минемчә әллә куып чыгардылар, шунасын шулай бәрбер укыганларны алар соңдан бер нәрсә эшләделәрме хата, әллә шул вакытта шуның өченме, белмим инде. Әйтәсем килә, шул тотылган егетләр арасында берсе бик шундый кумар инде диләр. Безнең якта безнең татарча бармы кумар дигән ул кыю шундый бер бигрәк егет ул. Әле мин ул
ул чакта торган идем мен теге Маяковский урамында. Аның алдынан мен декабрь мәсәлән, декабрьме? Бәлки мен декабрь айында торган идем. Новосовхозный, ноябрьдә, декабрьдә торган идем. Новосовхозный дигән урамда, шунда без 7 кеше тордык, бер кешенең йортында, җәйге кухнямы, шунда тордык. 7 ноябрьдә шул теге Кыю дигән егет инде башта шырпы белән нитәләр ие. Уйныйлар ие, теге кыска, озын, кем ничәнче категория ала. Берсе шул җитәкче, шул безнең иң Кыю егет. Көләдер бүтәннәрне кемнәдер, мин ди беренче категория булам, син өченче категория дип төрсә, теге урысча әйтмешле гадание ясады. Ахырында үзен куып чыгардылар. Ул әле бик кызык түгел. Кызыгы нәрсә? 7 ноябрь дип ул шәрапмы, аракым алып эчтеләр. Мин эчмәдем мәсәлән. Теге мин янда бер малайда торган, татар малай, ул эчмәде. Чуваш малай булган, ул да мин чәшмәгән. Анда тагы ничә малай ичте. Бу шул теге берсе әйтәдер, мин ди яртылай мари, милләтем ди яртылай урыс ди. Менә шул юаш кына бер егет, теге Комар дигән Кыю малай теге эчеп алды да, моны түбәләр ничегит түпәләргә тотынды, кыйнады. Хатта бөтен 2 бүлмәле теге фатир бүлмә, шундый авылныкы шикелле, шунда канга бөтен нәрсә кып-кызыл кан булды. Шунысы зак аны юдылар инде, бик бөтен нәрсә канга пычрады инде шул. Хатта шул икенче шул йортта торган хуҗаның хатыны әйтте, алай эшләмәгез инде, нәрсә дип. Шуны әйтәсе килә, менә шул ахырында төбе була ул эчкән кешенең. Башта ул эчеп кыланды, соңдан аны укыган җиренә куып чыгардылар, ул китеп калды. Менә шул кыскача шул әйтәсе килә, җәмәгать аракын кисере, аны күп нәрсә булды анда. Мәсәлән, ул торган Энгиз шәһәрендә мин бер торган идем, соңдан инде бер безнең төркемнең старостасы, хатыны татар әйтте, үзе урыс малай, шунда юаш кына ул Александр Алексеевич дигән Минаков. Вот, шул мәсәлән бер әбидә торган идек без. Ул әбинең малае арак эчеп юньләп эшләмичә, суык булгач катып беткән. Бу анасы жәлләп, ана бит. Безнең күршедәге казак әбисе әйтәдер, бала гой ди, шуны шикелле. Бала гой алып кайткан, бу елынгач әнисенә гел акча таләп итеп, хатта тегене килеп, тинкәсенә тиеп, җанына тиеп, караватны силтәтеп күтәреп, түшәмгә хәтле шулай селкетеп, мама, дай денег, мать, дай денег дип, бишара түзә, шунасын яшергән акчаларын чыгарып бирә. Бу эшә бер вакытта улан мин күрдем. Кырды да кибеткә 2 шиш алды, кызыл шәрап, арзан гына шунда. Шуны кочегаркада эшлидер. Шунда бер подъездга кирде да, берсен бер юлы ичте да куйды ярты литрны. Менә шул. Шунасын инде анасы теге дөньяга киткәч, бәлки ул да арам каткандыр инде, менә аракы кисере. Үзе акыллы, бер шахмат уйлаганда, хатта ул мин үземне әллә инде надан, ахмак дип санамыйм иде. Ул шахматта мине җиңәдер, мен аны катлаулы көрәш шунда. Хатта җиңәдер башлык кеше менә шул карамастан. Шул аракы аркасында үзен битерде дә китте дә калды инде. Минчә ул анасы булмагач, ул да инде дөньяда яшәмәде инде. Анасы жәлләп аны алып кайтты инде кайдандыр шул теге үзен өеннән. Анда бит утын белән ягалар. Моның утынына да бәлки акча булмагандыр. Яри, шун белән тамамлыйм. Исән-сау булыгыз, аракыдан сакланыгыз.